Тапшырыга килгән алдагы котлау сәламебез Новоспасское эшчеләр поселогыннан. Бер гаиләдә кабат берничә бәйрәм. Сөекле кешебез Шафиев Харис Хамзеевичның 1 декабрь көнне, әниебез, кодагыебыз Алсу Халиловна Джаббарованың бүген 9 декабрь көнне олы бәйрәмнәре. Алар икесе дә матур 65 яшьлек юбилейларын билгеләп үтәләр, дип язганнар Джаббаровлар гаиләсе. Уллары Рамил, киленнәре Гөлназ, оныклары Айгөл һәм Айдар, кода-кодагыйлары барча туганнары белән. Бүген без әллә ничек дулкынланабыз да, шатланабыз да сыман. Чөнки 65 яшькә ирешү безнеңчә ул зур биеклекне алган сыман булу. Безнең горурлыгыбыз сез әтияни. Һәр вакыт без сездән гел үрнәк алып, биргән киңәшләрегездән чыкмыйча гомер итәбез. Тормыш юлыбызда сезнең хәер-фатыха, дугалар астында йөрүебезне сизеп яшибез. Бүген юбилеегызда котлауларга күчәр алдыннан башлап барысы өчен дә олы рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Сезнең тырышлык ярдәмендә без дә олыгаеп кешеләр булдык. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Иң кадерле, газизләрдән дә газиз булган әткәй, әнкәй, хөрмәтле кода-кодагый. Сезгә имин тормыш, бәхетле картлык, иң мөһиме күңел тынычлыгы, бәхетле тормыш һәм кырыштай саулык, сәламәтлек. Тормышыбызга ямь истәп, авырмы яшәвегезне, озын гомер итүегезне телибез. Безне, балаларыгызны үстереп, тормыш юлына аяк бастырдыгыз. Киләчәктә дә безнең һәм шулай ук оныкларыгызның да игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Барысы өчен дә мең рәхмәт сезгә. Әтиянигә булган рәхмәт сүзен алыштырмас бер нинди бүләктә. Авырмыйча әтияни гомер кичерегез. Балаларыгыз шушы теләктә. Өйдә булган тынычлык һәм бәхет күп өлеше хатын өлеше. Балалар, әйтсәң әйтмәсәң дә гаиләнең күңел кызгысы. Әтияни, яшәгез сез, яшәвегез безнең хакка. Күңелдәге олы сөю, якты уйлар сезнең хакта. Әтияни, яшәгез сез, авырлыклар күрмичә. Тормыш юлларыгыз үтсен кайгы җиле тимичә. Шул форсаттан файдаланып, Николаевка районы Канадий авылында яшәп килүче абыебыз, хөрмәтле кодабыз Мусин Шәвкәт Халил улында туган көне белән котлап китәр идек. Игелекле, мәрхәмәтле, олы йөрәкле булган якыныбыз гомере буе туганлыкны белеп, безнең белән матур аралашып яши. Мөмкинлеге чыккан саен күрешеп, кирәк чакта ярдәм кулын сузып, төпле киңәшләрен биреп тора. Без аны бик хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Тормышыгыз бөтен, мул, йортыгыз кунакчыл. Сыклангыч тормыш юлыгызны акыл зирәклеге, кул тырышлыгы, сабырлык, уңганлык бизи. Алтын кулларыгыз сызлауны, тынгысыз җаныгыз ару талуны белмәсен. Саулыкка тиенеп яшәргә, тапкан бәхетегезне югалтмыйча, бәрәкәттә, муллыкта яшәргә язсын. Йөзегездә бәхет чаткылары сүнмәсен, уй-хыялларыгыз, матур туар таңнарыгыз тыныч, саулыгыгыз ныклы булсын. Туган көнең котлы, мөбарәк булсын. Рәхмәтләрне сезгә җиткерергә каян табыйк җылы сүзләрне. Тигезлектә тулы бәхет белән каршылагыз алтын күзләрне. Үткәннәргә үкенмәслек итеп, яшәгәнсез күпләр сыклана. Муллык, бәхет, юлдаш булсын һәр чак яшәгәндә якты дөньяда. Май кояшы нурын сипкән кебек, ташып, тулып килсен бәхетең. Сәламәтлек, уңыш юлдаш булсын. Чынга ашсын хыял өметең. Котлы булсын абый туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Хөрмәтле туган көннәрен каршылаган милләттәшләр, якыннарыгызның бар изге теләкләренә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Туган көне дә телибез без, теләкләренең
туған күні ғұмыр бәйрәмің гүл шешекке көмілсін ұзын ғұмыр берсін Құдай саулығын жәлләмәсін туған күнде елдаш олай бірге күрешігелі сенің ең бәхетлі бұл күніңне жырлап епут кәрігелі туған күнде елдаш олай бірге күрешігелі сенің ең бәхетлі бұл күніңне жырлап епут кәрігелі Қонақ етік туғанларны, достарны, көршілерні